Мөхәммәт Мәгдиев торналар төшкән җирдә. Зәкәрҗан сугыштан 1945 елның сентябрендә кайтты. Тегеләй болай гына түгел. Бер орден. Дүртләп медальне бик яхшы офицерский френчкә тагып, билне яссы, 2 эләктермәле офицер кайышы белән буып, бик яхшы хром итекләр, кызыл кантлы зәңгәр галифелар, союзниклар армиясы офицерлары кия торган яшькелт соры кыйммәтле шинельләр киеп кайтты. Әнисе аның өчен саклаган узган елгы каз түшкәсен турап, аш пешерде, табада итле бәрәңге кыздырды. Каклаган каз янына Зәкәрҗан солдат флягасын яткырып куйды. Туган тумача гел аның авызына гына карап утырды. Гел фронт хәлләрен сөйләттеләр. Орденны нәрсә өчен бирүләре турында сөйләгәндә, Зәкәрҗан бераз кызып китте һәм хикәянең иң кульминацион ноктасында калай кружка төбендәге спиртны су кушмый гына йотты да, кул аркасы белән иреннәрен сөртеп, кинәт кенә урыныннан торды һәм «Вперед! Зәкәрҗан!» дип кычкырды. Кычкырды һәм 2 якка ачылмалы 4 тәрәзәне рамоние белән бәреп, үзенең таза гәүдәсен бакчага ыргытты. Сугыш күрмәгән халык шунда гына сугышның нинди хәтәр, хәвефле икәнен аңлады. Икенче көнне Зәкәрҗан колхоз җыелышына килде. Сеңлесе Зөлхәбирә кайтышлый әтисенең бер туган сеңлесе тәтәсенә кергәндә. Барып кердем мәктәпкә, карадым як-якка. Эй, тәтәҗаным, безнең абыйдан да матур кеше юк, дигән. Аннары бераз тын алгач, Зөлхәбирә болай дип тә куйган. Эй, тәтәҗаным, кызлар арасында мин матур, егетләр арасында абый матур. Бер вакыт ул Казанга барганда, шул машинаның бишегенә мине, сеңлесе Зөлхәбирәне дә утыртты. Эссе көн иде. Арча ашханәсенә туктадык. Кердек. Зәкәрҗан кара күзлеген һәм иләмсез зур перчаткаларын гына салды да, куеныннан китап зурлыгы бумажник чыгарып, тостымал кадәр йөзлекне буфетчицага сузды. 2 шешә лимонад, диде ул читкә караган килешкенә. Зур йөзлектән бирелгән сдачаны санамыйча гына куенына тыкты. Казанга килеп җиткәнче шулай 2 ашханәгә һәм 1-2 авыл кибетенә туктап, ул йөзлекләр чыгарды. Кайда 2 стакан квас, кайда компот эчтек. Минем фәкир берлекләрне чыгарырга ул бөтенләй мөмкинлек бирмәде. Кешене кесәсеннән нинди акчалар чыгаруына карап биялиләр, диде ул. Син бер вакытта да эре акчаны саклап йөртмә. Ул гел күренергә тиеш. Мин бит сдачаны теләсә кайсы кибеттә яңадан эреләндерәм. Кибетчеләр бик шатланып эшли аны. Чөнки көне буе акча баклауларын үтенеп, аларның үзәкләренә үтәләр. Ә мин на тебе эреләндерәм. Егет кешегә әйбәт яшәргә, яхшы йөрергә мөмкин. Бүтән мөмкинлекләр бар аңа. Кесәңдә акча булу егетлекнең бер показателе. Аннан кызлар мәсьәләсе. Мин үзем байта күрдем бу өлкәдә. Әмма шунысын әйтә алам. Минем өчен елап йөргән кызлар күп булды. Ләкин миңа рәнҗеп елаучы булмады. Хей, без йөреп тә карадык инде. Егет шундый булырга тиеш. Урамнан барасың, каршыңа килгән кыз аягын саташтырып сөртенә. Без сөртендердек инде яшь чакта. Хәзер улая барабыз. Менә син бик юк нәрсәгә гаҗәпләнгәнсең. Имеш 3 төстә хром пальто алырлык акча каян. Имеш 3 пальто бер юлы нәрсәгә.
Мин сиңа әйтә алам. Минем хром пальто шәү түгел, берәү генә иде. Һәм мин аны 2-3 ай кигәч, Казанга барып химчисткада буятып ала идем. Аларга барыбер ич, бер барганда күзеңнең явын алырлык итеп карага буятам, икенчесендә кызылга, сорыга да буяттым әле бер тапкыр. Халыкка нәрсә аңа? Халык ул химчистка белән эш итми, ә сөйли бирә. Зәкәрҗан тагын бер пәлтә алган. Хей, дип күрсенеп куйды ул. Без йөреп тә карадык инде. 34-нче, 35-нче елларда Мәскәүдә метрополитен төзүдә эшләдем мин. Колхоз җибәргән иде. Кайтам авылга, кич гармунга җырлап узам. Беләсеңме, нинди кушымталар бар иде безнең ул чакта. Ах, метрополитен, яратам ни хәл итим. Шулай урамнан җырлап узасың, аннары ах, метро юллары, йомшак иде куллары. Монысын күз атып йөргән кызыңның өй түреннән җырлап узасың. Син үчти, синең күзең төшкән кыз сиңа әлегә отказ бирә. Но отказ бирә-бирә синеке булай бара инде ул, йокламый ул. Син нәрсә әйтеп узарсың дип көтеп ята ул. Син шунда гордый гына җырлап узасың. Кемнең кулы ул йомшак иде? Может, ул минем Мәскәүдәге кызымныкыдыр. Крепостьне нә шулай Суворов әйткәнчә шигенеп аласың. Ул әйткән бит, һөҗүм белән алып булмый торган крепостларны без шигенеп тә ала беләбез дигән. Но шигенә белергә кирәк. Ераккарак киткәч, тагын берне сибәсең. Ах, метро, метро, бер күрешү ник тора. Хей, без йөрдек инде некеш. Кызлар безне күргәч, күз карашларын түбән төшереп, бер генә җөмлә әйтәләр иде. Сез миңа бик якын бер кешемне хәтерләтәсез. Без моны аңлыйбыз. Сине ошатам дигән сүз ул. Сиңа ошаган бер кешесе дә, бер якыны да булмаган аның. Безгә ул сүзләрне күп ишетергә туры килде. Ә без чыннан да хәтерләтә идек. Кая?